Исем олыштыруның икенче төрле очрагы да бар әле аның. Менә бу бигрәк тә инде балаларга кагыла. Әгәр дә баланың тәнендә берәр төрле миң күрсәләр, бигрәк тә бузыла торган, үсә торган, ниндидер аза торган миң була инде ул. Күп очракта менә шул вакытта бу баланың исемен алыштырырга дигән ышану яшәп килә безнең татар халкында. Һәм бу баланың исемен алыштыралар. Бу яңа исемендә баланың һичшиксез мин дигән сүз булырга тиеш. Менә әйтик, мин Сафа, мин Нәбикә, мин Нәгали, мин Әхмәт. Менә сезнең шундый исемне кешеләрне ишеткәнегез бардыр инде. Үзегезнең теге белгән, күреп сөйләшкән, аралашкан кешеләрегез арасында да бардыр мондый исемле кешеләр, шулай бит. Менә димәк, аларның тәннәрендә кичкенә чакта шундый миң булганда инде әти-әнисе аның исемен алыштырырга булган. Менә бу исем алыштыру мулладан башка башкарыла. Монда 2 кеше катнаша. Бу үзенә күрә бер шундый гадәт, йола гадәте инде. Моның өчен кирәк пиш. Бер кеше килә пиш авыз янына һәм кычкырып сорый. Берсе була өстә, мурҗа башында. Һәм менә шушылар арасында диалог бара инде. Берсе өстән чурмадан тигәннән сорый. Әйтик, Гарәфетдингә ни булган? Гарәфетдингә миң булган, ди астагы берәү. Миңен бузам, исемен бузам, миңле бай кушам, ди. Һәм менә өстән кашык төшерәләр. Астагы кеше бу кашыкны ала да өскә бирә. Һәм менә шушы процедураны дип әйтик инде 3 тапкыр башкарырга кирәк. Һәм бу кешенең шушылай итеп исемен алыштыралар. Менә бу исем алыштыру, исем бузу дип атала. Бу исемне кеше гадәттә гомере буе йөртә, ләкин кайчакта шундый ниндидер бер рамка куялар, вакыт аралыгы. Әйтик, бер пиш ипи ашалып беткәнче, яки ыштаны тузганчы дигән шушындай бер срок дип әйтик инде, вакыт аралыгы куела. Һәм инде кешенең менә бу миңе үсүдән туктагач, кибә башлагачтан, бу элеккеге исеме белән атый башлар аны. Ләкин күп очракта бу кешегә шушы исем гомерлеккә кала. Менә шушындай гадәт бар безнең халыкта.